Qaysı жерде, qaysı хәлдә, җәннәтләргә туры юл, күңелне җанны чистарта, уйлата торган ай бит ул. Хуш киләсең Рамазан. Рамазан айы mübarәк булсын. Сезне Мәскәү Татар штабы исеменнән Рамазан айы белән котлыйбыз. Бу рухи үсеш айы, ләкин ураза тотканда ашау-ичүдән генә түгел, телдән, уйдан, гамәлләрдән дә тыелу кирәк. Ифтар бу җыелыш, дуга һәм туган телдә сөйләшү урыны. Ул безгә ярдәм итү, сабырлык һәм күңел пакьлыгы өйрәтә. Мәчеттәге вәгазьләр тыңлагыз, ураза кагыйдәләрен өйрәнегез. Яшьләргә ифтарга килегез, бергә ашау өчен генә түгел, бергә үсеш өчен. Рамазанда яхшы гадәтләр кертегез, аны бөтен ел дәвам итегез. Без Мәскәү Татар штабында узган елны 16 ифтар уздырдык. Бу бит зур һәм күркәм чаралар. Безнең ифтарларга рәхим итегез. Рамазан үзгәреш айы. Рамазан mübarәк булсын. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel-gâkibatu lil-muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Kadirli din kardeşlerim, hürmetli vatandaşlarım, sizni barağızını da İslam selamı bilen selamliyim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Россия Федерациясы мусульманнары диния назараты һәм шәхсән үз исмемнән сезне һәм якыннарыгызны изге Рамазан айы килүе белән ихлас йөрәктән тәбрик итәм. Аллаһ Тәгалә безгә үзенең шиксез рәхмәтен күрсәтеп, гөнаһны гафу кылып, ут газабыннан котылуны насип итә торган ураза тотуны фарыз иткән бу мөбарәк ай гомум иман әһленә һәм рухи, һәм җисми паклану айы булып килә. Быелгы Рамазан шәриф айыбыз күңел йөрәкләребезне йомшарту, ихлас ураза тоту, изге гыйбадат кылу һәм хисапсыз игелекле гамәлләр кылу вакыты булуын Аллаһ Тәгалә җөмләбезгә насип әйләсен дип дугалар кылам. Рамазан айы ислам динебездә иң улуг һәм бар дөнья мусульманнары зарыгып көтеп ала торган изге ай. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бу ай хакында үзенең хадис шәрифендә булай дигән: Әйюһән нас, قد أظلكم شهر عظيم شهر مبارك أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. Ey кешеләр, сезнең өчен улуг булган ай, мөбарәк ай килде. Рамазан айының башы ул рахмәт, ягъни мәрхәмәт, бәрәкәт. Уртасы мәгъфирәт, ягъни гафу ителү, гөнаһлардан котылу, ахыры уттан котылу дигән Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Уразаларыбыз безне җәһәннәм утыннан саклаячак һәм аңа киртә булачак. Дугаларыбыз безне, безнең калып күңелләребезне Аллаһ Раббыбызга тагы да якынайтачак иншалла. Рамазан айында кылынган һәр игелекле гамәлебез өчен әҗир савабы күп тапкыр арттырылып биреләчәк. Ураза тоткан вакытта без бу кадере әйтеп бетергесез көннәрне изгелектә, хаклык, паклык юлында дөрес итеп уздырырга тырышачакбыз. Рамазан mübarәк булсын, кадерле дин кардәшләрем, хөрмәтле милләттәшләрем. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. نويت أن أصوم
صوم شهر رمضان من الفجر إلى المغرب خالصا لله تعالى. Я намерился держать пост месяца Рамадан от рассвета до заката, искренне, ради Всевышнего Аллаха.